Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Яштанова. Яңғынға қаршы яңа қағиделәр теҙмәһе 2021 елдың 1 ғинуарынан үҙ көсөнә инә. Уларҙы яңыртыу ни өсөн кәрәк ине? Был хаҡта һөйләр өсөн студияға Ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының Башҡортостан буйынса идаралыҡ етәксеһе ярҙамсыһы Ленар Вахитовты саҡырҙыҡ. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Шулай итеп, Ленар Фидосович, яңы ҡағиделәр ни өсөн кәрәк ине? Элеккеләре насар инеме әллә? Начар түгел, енді безнең көннән көн үзгәреп тора, техник яктан, прибор яклардан, материал яктан безнең әйберләр үзгәрелә. Шуңа күрә безнең кагыйдәләр дә актуальләштерелә дип әйтәсем килә. Бүгенге көнгә безнең кагыйдәләрдә үзгәрелде 2 раздел кертелде. Бу разделларны тоже әйтеп китәсем килә. Бер разделда инде әйтелгән то, что балалар ял итә торган җирендә, балаларны шифаландыру территориясендә урман белән читләнгән объектларда кагыйдәләр кертелде. Аларга территорияның паспорты булырга тиеш дип, чөнки урманнан янгын керергә мөмкин, яки инде шушы лагерьлардан ут күчәргә может урманга. Тагы нинди? Икенче разделын әйтәсем килә, ансы пиротехник кулланылуы буенча. Пиротехниканы кайда сатырга ярай, нинди кагыйдәләре бар, ничек итеп аларның белән кулланырга, шул кагыйдәләр актуальләштерелде. Әйтергә кәрәк, был һорау бүген дә актуаль. Яңы ел байрамы алдынан күптәр салют, фейерверк алалар. Әйдәгез, был кагыйдәләрҙе иң беренсе иҫкә төшөрөп үтәйек. Нимәләр яңыртылды? Кайҙа салют атырға мөмкин? Бүгенге көнгә бу бик актуаль сорау. Чөнки күреп торабыз бит инде, без рейдларда үткәрәбез пиротехника буенча. Күреп торабыз махсус кибетләрдән башка урамнарда да саталар кешеләр. Шуңа күрә бу рейдларда ачыклана. Гражданнарга әйтәсем килә, махсус кибетләрдән генә алырга кирәк бу пиротехник изделияларын. Аларны дөрес итеп кулланырга кирәк. Махсус кибеттә бөтен аның кагыйдәләрен аңлатып бирәләр. Кемгә сатырга ярай, кемгә ярамай. Урамда бит инде алар акча өчен генә дип әйтәйек, уйланган әйбер. Алар балык шыя сатырга мөмкиннәр. Шуңа күрә только махсус кибеттән генә алырга кирәк. И бөтен инструкцияләрен укып, кагыйдәләрен үтәргә кирәк. Ягъни һатыусы безне, һатып алучының барлык кагыйдәләр нисек кулланырга, нисек яндырырга, таныштырырга, аңлатырга тиештер һәм шул вакытта һатучының сертификаты ла булырга тиеш. Дөрес әйтәсез, сатып алганда инде сезгә сатып бирүче, сатучы ул сезгә аңлатырга тиеш, нинди ул прибор дип әйтәйек, нинди шарлаткыч, ничек итеп кулланырга, ничек итеп аны урнаштырырга, нинди расстояниедә өйләрдән, урманнан куярга кирәк, ничек итеп аны урнаштырып, ничек итеп яндырып җибәреп, кайсы турга үтәргә, ничә сантиметрлап әйткәндәй анда язылган. Үй эчендә, фатир эчендә пиротехник белән кулланырга ярамай, шарлатырга ярамай, балконнардан, лоджиялардан аларны җибәрергә ярамай. Шуннан соң инде һава торышына карап та аны кулланырга кирәк. Җил булса, җил көчле булса, аларны шартлатырга ярамай. Чөнки алар шартлап икенче кешенең өенә, фатирына эләгергә мөмкин. Авыл тирәсендә әйтәйек, салам, печән булырга может. Шуңа төшеп инде янгынга китерергә мөмкин. Балаларга сатырга ярамай, балаларга кулланырга ярамай. Чөнки примерлар да бар, ничек итеп җәрәхәтләнгән чаклары балаларның. Шуннан соң шартламаса пиротехник изделие аның кырына барып карарга ярамай. Чөнки шортларга может ул уже соңрак. Шуңа күрә җәрәхәтләнергә мөмкинлек бар. Яндырып җибәргәндә аны кулны сузып кына яндырырга кирәк, өстен карарга ярамай. Шуннан соң пиротехник изделияны салютларны дейик инде олоракны, аларны урнаштырырга кирәк төп җиргә генә. И шуннан соң кар беләнме, ком беләнме аларны күмеп куйсаң яртылай бик әйбәт булыр. Шуңа күрә ул атырга тиеш өскә генә. Авып китеп инде тирәккә атырга может. Интернет шелтәрләрендә күргәнегез бардыр инде, төрле видеоларны теләсә кая атып анда ишаралар булырга мөмкин. Демәк, ошондай төп кагыйдәләрне үтәргә тиешбез. Бына йорт эчендә, фатир эчендә бенкаль уттарын кабыдырга яраймы?
Былай карасаң инде ул билингән оты шулай ук пиротехник изделиесе. Шуңа күрә аны карап кына балаларга бирмәенчә генә кулланырга кирәк. 2021 елның 1 гыйнварынан өлкәсенә инәсәк, янгын хәвефсезлеге кагыйдәләренә әйләнеп кайтканда, күп катлы йортлар өчен, бу яңа ел кагыйдәләренә карамай, күп катлы йортлар өчен шул ук балконнарда, лоджияларда ут кабызмау турасындагы кагыйдә күп кенә шау-шу да, ризаһатлык та тудыргайны. Әйтегез, бу кагыйдәнең төп регламентларын искә төшереп үтәйек. Балконга, лоджиягә кагылышлы нинди кагыйдәләр бар? Тагын да әйтәм инде, балконнан, лоджиядан пиротехник изделие белән кулланырга ярамай, анда ут яндырырга ярамай. Шуннан соң кагыйдәләр үзгәрде. Шул чакта дип әйтәм, шлагбаумнар буенча үзгәреш бар. Шлагбаумнарга кирде андый кагыйдәләр, мондый йортларны карасак инде. Шуннан соң ремонт барса, төзелеш барса, дворны дип әйтәйек, юлларда информацион стендлар булырга тиеш. Ничек итеп узырга, ничек итеп урап үтәргә кирәк. Шуннан соң янгын сүндерү службаларын информировать итә торган, ничек итеп кайдан барырга, кайдан үтәргә, аның сроклары язылырга тиеш. Шуның буенча, чөнки бер җирдә фатирда янгын чыкса инде, янгын сүндерүчеләр үтелмәскә мөмкин. Шлагбаумга бәйле кагыйдә шуңа барлыкка килде димәк. Шуңа күрә белергә тиешләр. Шлагбаум буенча инде күпчелек менә безнең Өфе каласында да карасагыз бит шлагбаум бик күп кенә дворларда. Шуңа күрә аларның өчен үзенең кагыйдәләре бар. Ул ачылырга тиеш, аны карап тора торган кешесе булырга тиеш. Янгын бит күпчелек ул чыга төнге вакытта. Төнге вакытта аны карамаска мөмкиннәр, ачмаска мөмкиннәр. Шуңа күрә янгын сүндерүчеләр килсәләр, коткаручылар килсәләр, безнең пожарный техника үтәргә тиеш, үзенең бөтен куелган задачаларын ул үтәргә тиеш. Иң беренче кешенең гомерен коткара шулай. Коткарырга, утны сүндерергә. Чөнки безнең һәрбер секунд кадерле. Шулай ук 21 елдан шәхси йортларның ишек алдында ут кабызу тыела дигән кагыйдә бар һәм буга бәйле күп кенә гражданнарның ризаһатлыгы тудырылды. Хәзер ишек алдында 1 майда шашлык пешерә алмайбызмы дигән бунлы аңлатып үтәгез инде. Бик күп кенә аның обсуждениеләрдә булды инде. Әйтеп китәсем килә. Менә яз көне бит инде, көз көне бик күп кенә шуп яндыралар, коры үләннәр, яфрак яндыралар. Күп кенә безнең янгыннар килеп чыга менә шушы сәбәпле. Кемдер карамай, кемдер җилле вакытта яндырырга мөмкин. Шуңа аның кагыйдәләре дә язылган, урнаштырылган урында гына яндырырга ярай. Шашлык буенча әйтеп китәсем килә. Аның бит инде менә уйлап карасаң, беркем дә бит инде кем кайгыра үзенең хәвефсезлеге турында, үй кырында бит инде яндырырга тиеш түгел ачык утны. Ул ачык ут күчергә мөмкин өйгә. Авыл җирендә булса, абзаргамы, нигәме. Шуңа күрә расстояние булырга тиеш. Күпме? Минимум 50 метр. Йорт эргәһенә. Йорттан, шуңа күрә ут күчмәсен өчен. Яны ташлап, карамаенча гына яндырырга ярамай. Аны карап кына торырга кирәк. Суп яндырырга ла шул ук кагыйдәләрме? Фаҗигаләргә бәйле сынапта ут ул идара итеп булмай торган шундый күренеш шулай бит һәм шуга бәйле республикала берничә куркыныч кына фаҗигаләр булып алды. Ничек булдырмаска нинди искәртү саралары? Бүгенге көнгә безнең республикада 11315 янгын теркәлгән. Шушы янгыннарда 278 кешенең гомере өзелде, кызганычка каршы. Шул исәптән 13 баланың гомере дә өзелде бит инде. Төп сәбәпләре бу янгыннарның шул ук елдан ел килә. Ут белән саксыз эш итү аркасында, электр коралмаларын дөрес итеп урнаштырмау, электр коралмалары белән дөрес кулланмау аркасында, шуннан соң инде мичләрне төзексез куллану аркасында, мичләрне дөрес итеп урнаштырмау аркасында килеп чыккан. Янгын искәртүсе махсус приборлар бар бит инде. Уларның бына ошо фаҗиганы туктаткан, искәрткән усрактары күпме республикада? Бу приборлар буенча безнең бик әйбәт статистика бар. Шуңа күрә моның эффективностен инде әйтеп китәсем килә соннар буенча. Соннар үзләре әйтеп торалар. Бүгенге көнгә 500 ләп кеше коткарылган бу прибор аркасында гына. Шуның яртысы 250 бала гына коткарылган. Шуңа күрә бу прибор бер кешене
коткарса да, бу уже бик эффективный прибор дип без уйлайбыз инде. Бу приборлар бик җайлы гына куела. Хакы буенча әйтеп китсәк, уртача инде алар 250 сум гына тора. Батареяның 50 сум булырга мөмкин. Но менә шушы 300 сумлык безнең сорау, безнең фатирны, безнең өйне коткарырга мөмкин. Шуңа Бик күрә мөһиме гомердә лә шулай. гомерне дә шуңа күрә уйланырга кирәк. Без бит инде күпчелек статистика буенча янгыннар килеп чыга төндә. Ә кеше төндә бит инде ул йоклый. Шуңа күрә янгын чыкса да, ниндидер сәбәптән булса да, бу янгынны бит инде без сизмәйбез үзебез. Төтенне сизмәйбез йоклаган вакытта. Ә бу прибор сизеп, сразу безне уята. Шундый ук случайлар булды инде безнең даже күршеләре даже ишетеп кергән чаклар да булды. Ярдәмгә килгәннәре. Димәк, тавышы көчле генә. Тавышы көчле генә. И бу статистика әле без белгән статистика гына. Ә белмәгәннәре аның мөмкин дә бардыр. Шуңа күрә әйтәсем килә, бу приборларны алырга кирәк, куярга кирәк, батареяларын алмаштырырга кирәк инде. Вакыт буенча әйтсәк, алар Һәм уны түбәгә урынлаштырырга кирәк. Йорт төбәгенә. төтен бара инде ул өскә, шуңа күрә аны түшәмгә урнаштырырга кирәк. Урнаштыру бик җайлы гына, аны ике шөрепкә генәме или двойной скотчка куеп, аны беркетергә мөмкин. Ә батареяның Көсе бетһә, где-то көче бетсә, аның где-то ул 1 елга җиткерелгән, и күпчелек бу приборлар шулай урнаштырылган, аның сигналы чыга, тавыш бирә. Әгәр Батарея бетә дип, көче бетә. Димәк, кулланырга мөмкин. Исламда республикала күп балалы гаиләләр һәм өлкән яшьтәге яңгыз кешеләр был прибор менән бушлай тәэмин ителде республикала. Дөрес. Элнар Фидәүсович, 27 декабрьдә республикала гына түгел, Рәсәйдә коткаручылар көне билдәләнде. Ошо уңайдан һәм җитеп килгән яңа ел алдыннан нинди теләкләр иткерәһегез? Беренчедән әйтәсем килә, безнең гражданнарга янгын кагыйдәләрен, янгын хәвефсезлек кагыйдәләрен үтәргә, күп кенә кешеләр бит инде хәзер чыршыларны үзләрен йортларында куялар. Шуңа күрә аларны бизәгәндә янгын кагыйдәләрен үтәргә кирәк дип. Аннан соң безнең каникуллар итешеп килә, но балаларны үзләрен генә калдырырга ярамый. Шуңа күрә әти-әниләргә әйтәсем килә, балаларны үзләрен калдырмагыз, аларның белән аңлатма эшеп барыгыз, кагыйдәләрне аңлатыгыз. Һөнәри бәйрәм безнең коткаручыларның, шуңа күрә форсаттан файдаланып котлап китәсем килә. Зур рәхмәт, һеҙҙең үҙегеҙҙе лә ҡотлайбыҙ, иҫәнлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Һәр ваҡыт кеше ғүмерен ҡотҡарырға һеҙгә тейешле секундтар етһен, минуттар етһен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, яңғынға ҡаршы яңғын ҡағиҙәләр тураһында Ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының Башҡортостан буйынса идаралыҡ етәксе ярҙамсыһы Ленар Вахитов менән һөйләштек. Үҙегеҙҙе һәм яҡындарығыҙҙы һаҡлағыҙ, һау булығыҙ.